Әссәламәгаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта. Эш шартлары да түләү дә яхшы. Ни өчен яшь белгечләр авылда төпләнми? Эт, мәче, кош-корт, ат, сыер барысы да исәптә булырга тиеш. Авыл хуҗалыгы хайваннарын идентификацияләү хакында безнең репортаж. Быел кайбер районнарда каз өмәләре иртәрәк башланачак. Сәбәп нидә? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Җанлы мал, ярты мал диләр. Әмма абзарыңдагы бозавың түгел, тавыгың үлсә дә кызганыч инде барыбер. Узган атнада республиканың өч районында килеп чыккан кош гриппы афәте күпләрне хафага салгандыр. Шакирьяновлар гаиләсе Мөслим районы Дусай авылы янындагы буш ферманы алып, казлар үстерергә керешә. Быел да алар 4500 баш бәбкә алып үстергән. Хәзер инде казларны суябыз дип торганда, шушы афәт килеп чыга. Фермерга килгән зыянны якынча 10 миллион сум дип бәялиләр. Дөрес, хуҗаларның үзләрен күреп сөйләшә алмадык. Алар хастаханәгә киткән булып чыкты. Икенчедән, авыр вакытларында күңелләрен тагын да яралыйсы да килмәде. Ә кош гриппы казларга каян килеп эләккән соң? Янәшәдәге сулыкта кыр үрдәкләре яшәгән. Чыганакны менә шулардан күрәләр. Әмма бу фикер дә расланмаган әле. Мөслим районында инвесторлардан бушап калган мал торакларын алып, кошчылык белән шөгыльләнүче фермерлар саны 30-га җиткән. Бу тармак үсештә. Кош ите җитештерү 2018 елга караганда 114 процент үсеш бирде, диләр. Әлеге чир таралса, күпме икътисадый зыян киләсен чамалавы кыен түгел. Шуңа да бүген саклык чараларын күрү мәҗбүри куелган. Авыл кешесе дә кош-кортын ябып асрарга мәҗбүр. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме районга барып, андагы вазгыятьне өйрәнеп кайтты. Куркасы юк инде, каз асрау зрә күңелле бер ни инде ул. Җәй саф һавада үтә, көнең саф һавада үтә, шушылар белән мәш килеп бергә үсәләр инде. Усы авылындагы Әхмәтов фермер хуҗалыгында идарәче булып эшләүче Илдар Хәйруллин каз үстерүне әнә шулай җайлы гына аңлата. Әмма хезмәтсез генә бер эш тә бармый анысы. Әле башлангыч чорда 15 тонна махсус комбиазык алып ашатасың. Аннан соң бөртекне үзләрендә тартып бирә башлыйлар. Аңа көнбагыш та кушыла. 1900 каз хәзерге вакытта көн саен бер тонна бөртек ашап бара, диләр. Бу атнада казларны суя башларбыз, ди Илдар. Алла сакласын, кош гриппы кебек афәт килеп чыкса. Ә болай реализациядә менә бүгенге көндә без аны тере килеш бер меңнән сатадыр инде. Халыкка алай килеп алалар, Аллага шөкер. Ә болай суйганда чүт кенә кыйбатрак чыгалар. Суеп эшкәрткән очракта. Бүгенге вәзгыятьнең үтә җитди икәнен һәркем яхшы аңлый. Шуңа да барлык саклык чараларын кулланырга туры килә фермерларга. Без инде суга чыгаруны туктаттык. Килгән, киткән кешеләрне бик кертмибез территориягә, машина белән кертмибез. Очкан кошларны куып торабыз. Шушылай ябып тотабыз инде казларны. Анализга кан җибәрдек, результаты килде отрицательный. Бездә юк грипп. Каз сую чорында ярдәмгә авыл хатын-кызларын да чакырып, өмә ясарга ниятләре. Казның калдыклары юк диярлек, чөнки баш-аягына, мамыгына да сорау зур. Димәк, суеп сату отышлы. Район үзәгендә сугым цехы да бар югыйсә. Аны Ирек Хәмәдишин оештырган. Алар кулдашы Раиф Мортазин белән язын бәбкәләр чыгарып фермерларга өләшәләр. Ә көзен үскән казларны фермерлар кире аларга китерә. Менә шундый программа. Быел да 24 мең баш бәбкә өләшкән алар. Үзләрендә исә 12 мең баш каз бар. Саклык чараларын күрә башладык. Казларны инде җавып куйдык. Безгә бигрәк куркыныч инде, безнең бит маточный стадо бар. Шуның өчен, хотя теге төрле авылларда урнашкан, менә шуңа да сөенеп торам әле. Авыл аралары 15-20 километр һәрбер каз фермасының. Уже куркынычы кимрәк дигән сүз инде. Сакланырга кирәк инде, чыгармаска, чит кеше кертмәскә. Хәмәдишиннар афәт чыгарга бер атна кала ук кошларның кан анализын тапшырган булган. Аларның казларында авыру-фәлән күзәтелмәгән. Хәзер сугымга әзерләнәләр. Бер атна алдан без анализга биргән идек. Алай безнең әйбәт кайтты. Чирләр-фәләннәр юк. Ну, шуңа күрә суерга рөхсәт тә бар. Менә бу атнада сугымны башларбыз дип торабыз инде. Казның ите җитешеп бетмәгән әле до конца. Иртәрәк куйган казларныкы әйбәт. Например, Май, июнь аенда утырткан казларныкы әйбәт, ә соңрак куйганнары җитешмәгән әле. Казның су кошы икәнен беләбез. Аны бүген ябылуда асрау җиңел эш түгел. Ашатырга күп китә һәм чыгымнары арта. Әмма мондый чыгым безнең өчен чүп кенә, ди кош асраучы фермерлар. Ә менә афәт килсә, Бу елның егерменче октябрендә Дусай авылының менә шушы фермасында казлар үлә башлый. Шакирьяновлар гаиләсе монда 4500 баш каз алып үстергән була. Шушында КФХ Шакирьяновда шушы Тавык грибы килеп чыкты. Анда инде аны бит лабораторияләр подтверждать итеп, бу 4300гә якын баш юк ителде инде. Таләпләренә туры китереп бит яндырылды. Кошлар әле әле дә менә янып ята калдыклары. Шуның белән инде күрше тирә шушы зонага кергән бөтен авыл җирлекләрендә Аңлату эшләре алып барылды. Кошларны тышка чыгармаска, кыргый җәнлекләр белән контактны юк итәргә. Зыян инде 10 миллионга якын килгән зыян. Бөтен нашу расходларын чутласаң, 10 миллион чамасы зыян килде. Килгән зыян саллы, сүз дә юк. Хуҗалар казлар үлә башлау белән ветеринарларга хәбәр итә. Сәбәбен янәшәдәге сулыкта кыр үрдәкләре яшәүдә күрәләр. Анысы әле ахыргача ачыкланып бетмәгән. Ә биредәге казларның үлгәннәрен дә, исәннәрен дә җыеп яндырырга туры килә. Азык буларак кулланыласы 41 тонна ашлык та утка салына. Бу урын әле һаман да төтенләп утыра. Боларның КФХсында 4279 баш казлар, казлар була. И һәм инде шуларның инде 800 дән артыгы үлгән була. И һәм инде мәҗбүри рәвештә усыпля итәбез дибез инде, нидән укол газап, усыпля итеп 4 3000 ну, 3000-нән артык, мәсәлән, каз үтерелә дә, һәм инде үтерелгәч инде алар махсус урында җандырылалар алар, җандырылып бетә. Иха төтене чыга, күргәнсездер. Нидә, ни дип әйтергә кирәк инде, сразу инде монда дезинфекция, беренче кат дезинфекцияләр ясалды, әйбәтләп, аннан соң инде җирләрен тоже нитеп ясап, икенче кат ясалды, где-то 800-дән артык, 800 мең квадраттан артык дезинфекция ясалды. Дезинфекция ясалып, 21 көн узгач, биредә кабат тикшерүләр, профилактик чаралар үткәрелергә тиеш. Барысы да әйбәт булган очракта гына монда кабат кошчылык белән шөгыльләнергә рөхсәт ителә, ди белгечләр. Ә менә кош гриппы чире кеше организмына зыян салырга мөмкинме соң? H5 дигән формалары бар. Анысы инде самый куркыныч штампысы инде. Әгәр инде ул булса, кеше дә может чирләргә может ди. Фактически шулай язылган, инструкцияләрдә шулай язылган. Хәзер бу территориягә керү, якын килү тыела. Янәшәдә 5 чакрым ераклыкта урнашкан авыллар да көчле контрольдә. Ветеринарлар өйдән өйгә йөреп, аңлату эшләре алып бара. Тавыкларны ихатага чыгармыйбыз, җимнәрне ихатага куярга ярамый. Ябылуда чыпчыклар, күгәрченнәр, каргалар белән контактка кермәскә тиеш. Аңладыгызмы? Әйтүегезгә рәхмәт. Менә монда подпись куеп җибәрәле. Соңгы елларда хөкүмәт субсидияли башлагач, авылларда да кош-корт алып үстерүчеләр саны арткан. Кайберләре бишәр йөз баш каз алып үстергән әнә. Хәзер аларны тиз арада суеп, урнаштыру җаен карый авыл кешесе. Пандемия дигән кизүдән соң да бу бик кыенга туры килде халык өчен. Ну, халык аңлады. Инде менә күпләп суярга тиешле казлар, үрдәкләр менә хәзер инде күпләп суела башлады. Авылларда каз өмәләре башланып китте менә әз генә алдарак. Инде халык киметергә тырыша ныклап. Ә инде кала торган тавык ише малларны инде хәзер ябып тотарга күчтек. Халык бик аңлап эшли дип уйлыйбыз инде без. Ник дигәндә инде гомер буе асраган кош-кортны югалтасы килми бит, карап торган малны югалтасы килми. Инде бу афәт тә үтеп китәр дип өметләнә авыл халкы. Авыл кешесенә дә уяулыкны югалтмаска кирәк бүген. Әгәр авыру карга, күгәрченнәр яки йорттагы тавыкларда сәер үзгәрешләр сизсәгез, кичекмәстән ветеринарларга хәбәр итегез. Ә авыру билгеләрен тиз чамаларга була. Кош-кортлар инде ашаудан туктый. Шаткость походкой була инде, русча әйткәндә, координация движения дип әйтәбез инде, декоординация движения була. Муеннар, муеннарын әйләндереп йөрергә может, на самом деле, һәм муеннар кәкрәергә может. И инде дальше күзләреннән яшьләр ага, яшьләр ага, һәм сукыраерга, и инде эшләре китә. Ну, эшләре китә. Ну, андый чакта, әгәр инде андый халыкларга, халыкка инде обращаться итәсе килә, әгәр андый ситуацияләр була икән, андый, андый наблюдениеләр була икән, безгә ветслужбага срочный порядке дәшәргә. Без килеп җитәбез дә, анализга карап, мероприятиеләр үткәреп китәбез. Чирен яшергән үлгән ди безнең халык. Шуңа да бердәм булып каршы торсак кына бу афәтне булдырмый калырбыз, җәмәгать. Эшне дөрес оештыру, ныклы контроль булдыру өчен һәр нәрсә исәптә булырга тиеш. Мәсәлән, республикадагы терлек санын гына алыйк. Күмәк хуҗалыклардагы малларның төгәл исәбе бар. Ә менә шәхси хуҗалыклардагысы даими үзгәреп тора. Араларында мал-туарны, кош-кортны читтән алып кайтучылар да очрый. Бу эш белән гадәттә алып-сатарлар шөгыльләнә. Әгәр контроль юк икән, иминлек тә какшый дигән сүз. Шушылардан чыгып булса кирәк, быелдан республикадагы һәр терлеккә идентификация номерлары беркетеләчәк. Бу шәхси хуҗалыктагы хайваннарга да кагыла. Тавык, чебеш, эт, мәче дигәндәй, хәтта умарта кортлары белән балыклар да аерым номерлар белән теркәләчәк. Әлбәттә, катлаулы эш. Аны ничек һәм күпме вакытта башкарып чыгарлар соң? Бу хакта Татарстан Республикасының Министрлар Кабинетында узган брифингта хәбәр иттеләр. Тулырак киләсе видеоязмада. Гөлнара һәм Илфат Шигабуллиннар бүгенге көндә 9 баш эре мөгезле терлек асрый. Яшел Үзән районының Олы Күлбаш авылында көтү дигән төшенчә калмаган да инде. Авылда күпләп терлек асраучылар да нибары ике-өч кенә гаилә, диделәр. Мондый вазгыять аңлашыла да, авыл Казаннан ерак түгел, күбесе шәһәргә барып эшли. Җирлегебезгә биш авыл керә. Шул биш авылда инде 1170 кеше урнашкан. Пропискада. Бүгенге көндә җирлегебездә эре мөгезле мал саны 189. Безнең җирлек монда Казанга, Казанга якын булу белән дә менә шул эш эшкә Казанга йөреп өйрәнү белән менә инде менә өйдә бик эшлиселәре килми инде. Эшләүдән генә түгел, ул әгәр дә мал тотсаң, син аның белән Көне-төне шөгыльләнергә кирәк. Иртүк торып шәһәргә эшкә барып, аннан соң гына кайтсалар, мал карарга вакыты да, теләге дә калмыйдыр кешенең. Шуңа мәшәкатьләнмиләр дә. Ә Шигабуллиннар яшьли авылда төпләнеп, терлек асрап көн күрә. Илфат, белеме буенча мал табибы. Шәхси хуҗалыгында ветеринар да, зоотехник та ул. Кечкенәдән терлек арасында үскәч, әлеге хезмәт кыенлык тудырмый аңа. Мин үзем ветеринарныйны бетердем 97 елда. Әзрәк совхозда эшләдем, совхозлар беткәч эш юк. Шул чакырсалар барам инде менә күршеләргә, ниләргә дә дарулары булса кадап нитеп чыгам. Болай хайваннарны почти үзем карыйм инде. Ана шул каннар алып нитеп кенә китәләр. Анализга хәзер бит төрле-төрле авырулар күп чыга. Шуңа күрә лаборатория тикшерәләр. Калганы үзем инде. Малны да үзе карый, азыгын да үзе әзерли Илфат. Кайчандыр гаиләгә бирелгән пай җирләренең дә кирәге чыккан әнә. 20 гектар җир терлек азыгы әзерләү өчен җитеп ашкан. Иске булса да тракторы бар, әкренләп терлек азыгы әзерләү җайланмалары да алганнар. Запчастьлар алып, косилкасын алып, ворошилка, пресс яңадан алып, менә шулар исәбенә җирне эшкәртеп алабыз инде уңышны. Я, үзебезгә җитәрлекне алабыз да, калганына инде сатып инде хуҗалыкка фураж алабыз инде сыерларга, инде бозауларга. Гөлнара үзе шушы җирлектәге 9 еллык мәктәптә укытучы һәм клуб мөдире вазыйфаларын башкара. Ә өйдә иренең киңәшчесе, ярдәмчесе. Сыер саву, сөт эшкәртү аның карамагында. Безнең биш, дүрт сыер монда. Январь аеннан бозаулый башлыйлар инде. Аннан үзебезнең бозаулардан нәселне яңартырга тырышабыз. Мал санын арттырырга мөмкинлекләре бар Шигабуллиннарның. Күптән түгел үз көчләре белән яңа терлек абзары төзеп куйганнар. Биредә үзләрендә туган тана бозауларны сыер итмәкчеләр. Читтән сатып алуга караганда үзең үстерсәң отышлырак, ди гаилә башлыгы. Дөрес, җәйге чорда чебешләр алып үстерәләр. Әле Романовский токымлы сарыклар да алып җибәргәннәр. Карады инде, бу частный хуҗалыктан алдык бу сарыкларны алуын. Аларның документлары ниләре бар, вакцинация эшләнгән инде аларны карадык. Но кирәк булса алар безгә копияны бирәбез дигәннәр иде. Без нитмәдек инде аның өчен. Болай нидән алдык инде, белгән кешедән. Илфат үзе ветеринар булгач, тәртибен белә инде. Сатып алган малның тышкы кыяфәте ничегрәк, янында нинди документлар булырга тиеш. Бүген вәзгыять катлаулы. Авыл хуҗалыгы хайваннарында очрый торган йогышлы чирләр артып тора. Республикада ветеринария иминлеген саклау максаты белән быел терлекләрне бердәм идентификацияләүне гамәлгә кую башланды. Беренче чиратта эре хуҗалыкларның мөгезле эре терлеген теркәячәкләр. 2021 нче елда мөгезле терлекләрдән тыш атларны, кош-кортларны тамгалау башланачак. 2022 нче елда дуңгызларга чират җитәчәк. Аннан соң затлы тире бирә торган җәнлекләр һәм умарта, балыкларга да чират җитәчәк, диләр. Мондый күләмле эшне 2024 нче елда төгәлләрбез, дип ышандыра аграр министр урынбасары Ленар Гарипов. Терлекләрне идентификацияләү яки тамгалау авыл хуҗалыгы оешмаларында гына түгел, шәхси хуҗалыкларда да башкарылачак. Ветеринарный мероприятиеләр эшләгән вакытта, кан алган вакытта, вакцинацияләр эшләгән вакытта эшләнәчәк. Малның буаз булуы теркәләчәк шулай ук. Обязательно малның буаз булуы теркәлә. Әлбәттә, авыл кешесе һәрбер яңалыкны шикләнеп кабул итә. Илфат Шигабуллин да, үзе мал табибы булуга карамастан, мондый теркәү хакында анык кына фикер җиткерә алмый. Шәхси хуҗалык өчен ул кирәк, шул хәтле генәдер инде, конечно. Но тагын ул акча мәсьәләсенә кайтып каларды дип уйлыйм инде мин. Тагын частный Ларга акчага эшлиләр инде. Ансы син шул контроль итеп торырга бик кирәк инде ул ансы. Хәзер бит әнә килеп сата безнең яклар Чуаштан да, нидән дә, Маридан менә ташыйбыз инде үзебездә хайван җитмәгәндә. Менә ул контроль булырга тиештер инде ул. Түләргә кирәк булачак, әлбәттә. Тик алкаларның бәясе мал асраучылар күтәрә алмаслык түгел, ди белгечләр. Бәясенә килгәндә, һәрбер авыл хуҗалыгында кеше үзенә алырга кирәк бу бирканың бәясе бүгенге ике клокода без әйтелгән тәртип буенча алынса, ике клокода эленсә 50 сум тирәсе килеп чыга бер хайванга. Зур хуҗалыкларда, зур сельхозформированиеларда моның бәясе 100 сум тирәсе килеп чыга. Ә менә кошларны, балыкларны, умарталарны ничек тамгаламакчылар соң? Мәсәлән, һәрбер умарта кортын тотып алка тага алмассың бит. Кошларга да, балыкларга да бу групповой итеп бирелә. Допустим, зур птицефабрикаларда КБК дигән клеткалар бар инде. Клеткада 15-әр, 20-шәр клетка утыра, ул клетка саен биреләчәк групповой. Балыкларда бер күлдә балыклар изә икән, ул шул күлгә биреләчәк основной номеры. Потому что ул групповой содержание, бер күлдә бер балык булуы, шуңа күрә бер группага бирелә. Шундый тәртиптә. Ә умарталарныкы оясына карата бирелә инде. Әлбәттә, бер хуҗа да үз малының ниндидер авыру, чир аркасында юкка чыгуын теләми. Бу икътисади яктан бик күп зыян салачак. Әгәр мондый күренешнең, ягъни авыл хуҗалыгындагы һәр тере җанны тамгалау, исәпкә алуның файдасы була икән, моңа берәү дә каршы килмәс. Ә инде эш башлангач, без аның барышы белән якынрак танышырбыз. Бүген яшь белгечләрнең авыл хуҗалыгына кайтырга ашкынып тормавы төп проблема булып кала. Моны аңлаган җитәкчеләр аларга уңайлы шартлар тудырырга тырыша диярсез. Килешәм. Әмма нәтиҗә барыбер куандырмый. Бу урында бер генә мисал китерү дә җитәдер. Илгизәр Шакиров укуын тәмамлауга Биектау районының Заря хуҗалыгына мал табибы булып эшкә кайта. 6 ел шунда хезмәт куя Илгизәр. Үзе әйтүенчә, эш шартлары да яхшы, хезмәт хакын да яхшы түлиләр. Илгизәрнең эшеннән җитәкчеләре дә, хезмәттәшләре дә канәгать, бик хөрмәт итәләр үзен. Аңа быел да республика күләм үткәрелүче иң яхшы белгеч бәйгесендә катнашырга тәкъдим иткәннәр. Белгеч моңа ничек әзерләнә? Моны Гүзәл Хөсәенова күреп кайтты. Җәй эшләре китеп, нишләп тормас шулай сабыр була. Җәй тумыштан, менә кайберсенең аягы шулай тумыштан, гарип булып туган. Шома тиреле, көр гәүдәле, күшәп торган бозаулар арасыннан авырып торган терлекне шунда ук күреп ала Илгизәр. Кышлатуга әзерлек чорында бигрәк тә игътибарлы булырга кирәк, ди Красная Заря хуҗалыгының баш мал табибы. Сентябрьдә хайваннарны летний лагерьлардан бастырдык. Прививкалар сыерларга ясыйбыз. Шул прививкалар ясамасан үлемнәр була, конечно. Вакытында прививканы бозаулыйсы сыерга ясап, шуннан туачык бозауга ясап, шулай эшләсәң генә сохранность була. Вакцина ясау, сыерларны бозаулату, авыруларны дәвалау барысы да Илгизәр җилкәсендә. Эш җитәрлек, биредәге малларның баш саны да 1200дән артык бит. Алар урнашкан өч авылда, өч бригадада, менә өч бригада буенча йөреп чыга инде. Шуңа күрә килгәч без аңа менә яңа машина алдык, Нива. Нива машинасында карап, нитеп йөри инде. Җәй көннәрне летний лагерьларга чыгарабыз инде хайваннарны. Ул анда да эш итә инде. Илгизәр Шакиров бу хуҗалыкта инде 6 ел эшли. Казан дәүләт ветеринария академиясен тәмамлаганнан соң туры шушында кайткан. Хәзер инде берникадәр тәҗрибә дә туплаган егет. Баштарак ветеринар һөнәрен сайлаганга үкенгән чаклар бар иде, ди яшь белгеч. Эшли башлагач, китапта язылган белән генә эш итеп булмаганын аңлаган ул. Сыерлар бозаулый, парез баса алмыйлар. Китапта уколлар ясарга, нитә укол ясасын тормый. Элек кача иткәннәр җилемнәрне шундый, элеккеге методлар белән дә эшләгәннәр бар. Үләннәр завари итеп бозауларны, мәсәлән, эшләре киткәндә укол алмый, үләннәр, специальный үләннәр җыябыз басулардан җәй көне. Шуларны киптереп ашатканнан соң менә файдалары тия. Укол белән генә китаптагыча гына бөтенесе булмый. Иң авыр очракларның берсе сыер үзе бозаулый алмаган вакыт. Ул чакта табиб ял дими, төн дими, эшкә ашыга. Сәгатьләр буе сыер янында булырга туры килә. Кыскасы, хуҗалыктагы мал табибының эше җиңел түгел. Тик эш авыр дип кенә елап йөреп булмый. Илгизәр көндәлек мәшәкатьләрнең яхшы якларын да күрә, эш нәтиҗәләренә шатлана да белә. Исән сау бозаулар туа, авыртмый, менә шунда күңел күтәрелеп китә инде. Килеп карыйсың, Уколын саласың да, куанып кайтып китәсең инде, авыртмай, авыртмасалар. Авыртсалар, йөрисең инде җаннарында. Кайткач, борчылып жатасың инде, тагын барып карыйсың, ничәбрәк, ничегрәк жата икән, исән сау микән дип. Укол кададың да, ташладың да киттең генә түгел инде. Эшләгән кешене җитәкчеләр дә, хезмәттәшләре дә күрә, хөрмәт итә. Тәскирә Шиһапова фермада сыер сава. Һәр савымчыга 45-50 сыер туры килә икән. Аз түгел инде бу. Әмма аларны саву гына түгел, көн саен берничә мәртәбә күздән кичереп, контрольләп торалар. Әгәр малда авыру билгеләре шәйләнә икән, шунда ук ветеринарны чакырталар. Ветврач булмаса бик читен булыр ие. Ветврач булганлык белән без һәрвакытта, үзе монда булмаса да, телефоннан шалтыратсак та, хәзер ярдәм итергә, килергә, килеп җитәргә тора гына Илгизәр. Бик рәхмәт Илгизәргә дә. Осталыгы зурая елдан-ел. Яшь вакытта килгән чакта гына яшь специалист бөтен нәрсәне может, ну, белеп тә бетерми, ну, хә өйрәнде, күп әйберне үзе эшли, белә, аны кызыксынып эшли ул. Һәм менә өйләнде. Ну, йорт урыны пока юк монда, но бөтенесе вакытында булыр дип уйлыйбыз инде. Башта колхоз, аннан совхоз. Бүгенге җитештерү кооперативының тарихы узган гасырның 60 нчы елларына барып тоташа. Исеме үзгәрсә дә, җисеме шул ук, терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнәләр. Тик менә мал табибыннан кала барлык белгечләр, эшчеләр пенсия яшендә. Җитәкче өчен төп борчылуларның берсе шул. Белгечләр җитә безнең, но бөтенесе уже олы яшьтә инде. Бөтенебез шунда укып чыктык, эшлибез бергә менә бөтен главный агроном үзебезнең авылныкы, главный ветврач, главный инженер. Бөтенесе алар үзебезнең авыллардан инде. За фермалар, бөтенесе килгән кешеләр юк монда, бөтенесе үзебезнең яктан. Алмашка юк шул менә. Анда вопрос тора бүгенге көндә торырга урын юк авыл җирендә. Менә именно йорт урыннары, йорт урыннары гына кирәк, йортлар салырга кирәк бүгенге көндә обязательно яшьләргә. Шуннан соң кызыксындырып була инде кешене. Ну, йортны салабыз без, иногда сатып алабыз. Менә кешеләр олая китә, йорт урыннары кала, йортлары кала, балалар сата иногда. Ә шундыйларны тырышабыз инде алырга. Дөрес, яшьләр авылга кайтмый. Илгизәр дә әнә, гаилә корып, яңа йортын Биектауда салган. Хәзер шуннан йөреп эшли. Кызыксындыру чарасы буларак, аны өченче ел рәттән Татарстан авыл хуҗалыгының иң яхшы белгече дигән бәйгегә җибәрәләр. Конкурс берничә төрдә үткәрелә. Иң яхшы икътисадчы, иң яхшы бухгалтер, иң яхшы инженер, иң яхшы зоотехник, иң яхшы ветеринария табибы, иң яхшы агроном, иң яхшы кадрлар хезмәткәре һәм башкалар. Җиңүчеләр 100 мең сумлык премия белән бүләкләнә. Әлбәттә, мондый бүләк Шакировлар кебек яшь гаилә өчен бик тә ярап куячак. Бәйгегә озакламый нәтиҗә ясалыр, диләр министрлыкта. Гомумән, аграр тармакта көнне төнгә ялгап эшләүчеләрнең хезмәт хакларын арттыру турында да уйланырга вакыт бүген. Юкса, өлкән яшьтәгеләр лаеклы ялга киткәч, аларны алмаштырырлык кеше дә калмаячак. Казанда көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Шәһәр халкы 31 октябрь көнне дә ярминкә мәйданчыкларына чыгып, үзләренә кирәкле азык-төлекне сатып ала алачак. Сентябрь аеннан башлап, ярминкәләрдә барлыгы 500 тоннага якын ит, 120 тонна авыл сөте һәм 4 миллион ярым данә йомырка сатылган. Пандемия чорында 65 яшьтән өлкән кешеләргә өйдән чыгып йөрмәскә киңәш итәләр. Әлеге уңайдан сезнең игътибарга тагын бер мәгълүмат җиткерәбез. Бу атнада Без бергә дигән акция старт ала. Аның максаты волонтерлар ярдәмендә өлкән яшьтәгеләргә ярдәм итү. Сез экранда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратып, үзегезгә кирәкле азык-төлек исемлеген калдыра аласыз. Ә волонтерлар аны ярминкәләрдән алып өегезгә китереп бирәчәк. Мөмкинлекләрне кулдан ычкындырмаска киңәш итә акцияне оештыручылар. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Әгәр борчыган сорауларыгыз, теләк-тәкъдимнәрегез булса, шалтыратыгыз. Игътибарсыз калдырмаячакбыз. Авырмагыз, үзегезне саклагыз. Исәнлектә күрешергә язсын.